Исәмісі Шолы ТВ телеканалында яңалыклар вақты студияда Румил Карамиев иқтибарғызға бүгінгі программаның түп темалары. Көп фатирлы туракертларда капитал тізіклендіру 15 августка тәмамланырға тиеш. Эшчілер объектларны вақытында үлгірттірмі Гүзел Шихапова ашықлады. Бірдәм Россия ирешілгәнләргә нәтиҗә ясый. Партияның җирле бүлекчәсенең 5 еллык йомгакларга багышланган конференциясе үтте. Еллык җыелышта Ләйсән Ханова булып кайтты. Шәһәрдә наркотик кулланучылар кимеми әфьюн яшь-үсмерләр арасында тарала. Әлеге аяныч хәлнең сәбәбе нәрсәдә һәм проблемадан чыгу юллары бармы? Шаллы юлларында күтәренке кәефле газель йөртүче пәйда булган. Ул пассажирларны бушка утыртып йөртә. Юмарт шофер нинди маршрут буйлап йөри? Хәбәрчебез белеште. Шәһәр буенча капиталь ремонттың 70%-тан артыгы тәмам. Бүгенге көндә шәһәрнең 144 йортында төзекләндерү эшләре бара. Эшчеләр лифтларны алмаштыра, фасад түбәләрен төзекләндерә, инженер шелтәрләрен тәртипкә китерә, подъезд диварларын буйлар. Барлык объектларны төзекләндерүгә 1 миллиард 120 миллион сум акча сарыф ителәчәк. Кайбер газетларда басылган мәгълүматларга караганда Мәскәү проспекты 167 адресы буенча урнашкан йортта фасадны да түбәнен дә төзекләндерергә тиеш булганнар. Бирдә яшәүчеләр әйтүенчә, идарә итү оешмасы ел сайын аларны капиталь төзекләндерү программасына кертергә вәгъдә итә. Быел газетада басылган исемлектә 29 йортын күргәч, шәһәрдәшләр шатланып куя, әмма биргә әле һаман да эшчеләр килмәгән. Не было никого в этом году. Быел бернинди дә ремонт булмады, тышкы якны төзекләндерергә кирәк иде. Ремонт керек болған дегенде енді не қай вақыт бик зур яңғыр болғанда тушам жуслам кетейін андай нәрсе тамам. Төзелеш һәм архитектура министрлыгында әлеге йортның капиталь төзекләндерүгә мохтаҗ булган объектлар исемлегенә кертелмәвен расладылар. 2нче елга эшчеләр килерме билгесез. Тынычлык проспекты буенча урнашкан 25/08 йортында эшчеләр фасадны төзекләндерү белән мәшгуль. Быел архитектура идарәсе таләбе нигезендә кайбер йортлар төрле төстәге профнастил белән тышлана. Мне нравится, вообще позитивно. Миңа ошый позитив төсләр күңелне күтәрә, алайса гөл соры төскә ияләнеп беткән идек. Элек йортның подъезд ишекләре агачтан ясалган булган, шәһәрдәшләр еш кына суббайлар керә иде ди. Подъезд өчен сантехника челтәрләрендә төзекләндергәннәр. Все нужно было, все. Бөтенесен төзекләндерәсе иде. Хәзер рәхәт, җылы почта сатмаларында матур ясадылар. Халык бик канәгать. Сантехника была, да, текла. Сантехника начар иде, турбалардан су ага иде, хәзер әйбәт. Подрядчы оешмалар белдерүенчә, күпчелек йортларда инженер челтәрләрен төзекләндерү эшләре тәмамланган яки ахырына якынлашкан. Нигездә түбә һәм фасадны эшләп бетерәсе бар. Капиталь төзекләндерү тәмамлану вакыты 15 августка билгеләнде. Бу срокка сыешырга тиешбез дип белдерә белгечләр. Гүзәл Шихапова, Андрей Рачеев, Шаллы ТВ, яңалыклар. Бердәм Россия партиясы шәһәр советына сайлауларда катнашачак кандидатлар исемлеген тәкъдим иттеләр. Бердәм сайлау исемлеге буенча алар 29, ә инде 1 мандатлы округлар буенча 22 кеше. Бүген КамАЗ мәдәният сараенда Бердәм Россия партиясының җирле бүлекчәсенең 27нче конференциясе үтте. Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. 14 елга беренче тапкыр без республика президентын сайлаячакбыз. Бу мөһим чара 13 сентябрьгә билгеләнгән. Соңгы 5 елда Татарстанда тотрыклы үсеш күзәтелә. Республика икътисади күрсәткечләр, ясап чыгарылган товарлар, төзелеш, инвестициялар күләме буенча лидер. Федераль һәм республика максатчан программалары актив эшли. Татарстан Россия өчен үрнәк төбәк санала. Бүген Бердәм Россия партиясының җирле бүлекчәсе конференциясендә әлеге фикер кызыл җеп булып сузылды. Татарстан сегодня это, безусловно, лидирующий регион России. Татарстан бер сүзсез Россиядә алдынгы урыннарда торучы төбәк санала. Бу гражданнарның яшәеш дәрәҗәсе, социаль-икътисади үсеш, идарә итүнең инновацион төрләрен куллануда ачык чагыла. Бу күрсәткечләрнең барысына да Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендә ирешелде. Кризис вакытында да республика алга таба үсешен дәвам итә. Шаллы исә президентның уңай башлангычларын үстерү юнәлешендә актив эшли. Наил Мәхдиев җирле бүлекчәнең 2010-2015 еллардагы эшчәнлегенә нәтиҗә ясады. 5 ел эчендә күп нәрсәгә ирешелде, диде ул. Бу социаль учреждениялар, йортлар төзелеше, яңа трамвай линияләре, транспорт һәм торак коммуналь хуҗалыктагы реформалар. Җирле бүлекчә алдагы эшчәнлек өчен планнар да билгеләде. Продолжить работу по укреплению атмосферы общественно-политической стабильности. Икътисади сәяси тотрыклыкны ныгыту буенча эшне дәвам итәргә, шәһәр тормышын яхшыртуда иҗтимагый оешмаларның иҗади мөмкинлекләрен тагын да актив кулланырга, республика һәм шәһәр партия проектларын гамәлгә ашыруга зур игътибар бирергә.
Бүгін Бірдәм Россия 13 сентябрда шәһәр советына сайлауларда катнашачак кандидатлар исемлегендә игълан итте. Алар барысы да партия праймеризын уңышлы үтте. Лейсан Ханова, Арат Закиров, Шолы ТВ, яңалыклар. Шаланың сәләмәтлек саклау тармагында үзгәрешләр көтелә. Әлегә кадәр идарә башлыгы булып эшләгән Елена Баенко үз постыннан китте. Ул башка эшкә күчү сәбәпле Татарстанның сәләмәтлек саклау министры карары белән вазифасыннан азат ителде. Елена Александровна республиканың атказанган табибы. Ул сәләмәтлек саклау өлкәсендә 20 елдан артык хезмәт куя. 2012 елдан бирле идарә башлыгы булды. Вакытлыча әлеге вазифаны башкару хәзер урынбасары Людмила Репинага йөкләнде. 94 яшьлек пенсионер сугыш ветераны бушлай тиешле социаль ярдәмнән мәхрүм. Әби кулак аппаратынан узган елның декабрьнән бирле көтә. Колагы начар ишеткәнгә күрә җиңү парадында ишетмичә калган. Махсус аппарат алу өчен аңа медицина тикшерү билгелиләр, әмма табиблар билгеләнгән вакытка килми. Говорят, что по телевизору я слышу, а не понимаю, что говорят. Потому что не дослышиваю. 94 яшьлек Анна Васильевнаның күзләре күрми, өстәвенә колаклары да начар ишетә. Әбиләре белән балалары һәм оныклары якын килеп кычкырып сөйләшергә мәҗбүр. Анна Соколова тәүлек дәвамында колакларым сызлыйды. В данный момент у нас записи 2 врачей есть. Нәрсәдер сөйләгәннәрен ишетәм, әмма аңлап бетермим. Колак авыртса берничә төн рәттән йоклый алмыйм. Башыма сугып торалар төсле тыела. Анна Соколова дәүләт бушлай ярдәме буенча декабрьдән бирле колак аппараты көтә. 9 май парады алдыннан белгечләр туганнарына шалтыратып медицина күзәтүе үтәргә кирәклеген җиткерә. Ә сугыш ветераны җиңү парадын күрү түгел, телевизор аша тавышын да ишетми кала. Слышу, что разговор есть, а о чем? Хәзер безнең кулда 2 табиб калдырган язу бар, лор язу калдырмады, ә килергә тиешле 4нче табиб бөтенләй күренми. Кайчан килер, колак аппаратын кайчан алырбыз белмибез. Әби белән кычкырып сөйләшәбез, бөтен подъезд яңгырый. Без медицина тикшерү уздырырга тиешле 3нче шифаханәгә мөрәҗәгать иттек. Җитәкчелек медицина тикшерүен ахыргача үткәреп бетерәчәкбез дип ышандырды. Взяли мы у врача-отоларинголога, значит, объяснить мне по поводу того, почему не оставлена была запись. Без табиптан ни өчен язу калдырмау хакында аңлатма алдык. Атоларинголог Светлана Григорьевна әйтүенчә, амбулатор карта һәм юллама кәгазе булмый. Иртәгә офтальмология бүлеге мөдире һәм атоларинголог ветеран янына барачак. Әгәр амбулатория картасы булса, табиб язма калдырачак. Анна Васильевна җиңү көнен бәйрәм итүгә сугышта катнашучыларны оныттылар ди. 94 яшьлек шәһәрдәшебез күзе күрмәсә дә хәрәкәт итә ала. Колак аппараты алуга өметен өзми. Гүзәл Шихапова, Гөлназ Хәсәнова, Шолы ТВ, яңалыклар. Шолы ТВ каналының Койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. Бу атнада дөнья күләмендә наркоманияга каршы көрәш көне билгеләп үтеләчәк. Бу уңайдан барлык медицина учрежденияларында наркоманияны кисәтү максатыннан чаралар оештырылу көтелә. Шулда бүгенге көндә наркология диспансерында 3500 кеше исәптә тора. Бу рәсми мәгълүмат. Чынлыкта исә бу саннар күпкә артыграк дип белгечләр. Наркомания һәм аны тарату белән көрәш 100 елдан артык дәвам итә. Бер гасыр үтте, әмма әлеге мәсьәлә әле дә актуаль. Наркотик кулланучылар саны кимеми. Өстәвенә күпсанлы синтетик матдәләр дә пәйда булды. Алар яшүсмерләр арасында киң таралган. Аларны ачыклау максатыннан укучылар арасында тестлар үткәрелде. Почти за 6 месяцев. 6 ай эчендә мәктәп биргән исемлекләр нигезендә 1500 укучыга профилактик медицина тикшерү үткәрдек. Алар арасында наркотик кулланучы бер кеше барлыгы ачыкланды. 33 яшүсмер наркология диспансерында исәптә тора. Шуларның 11-е наркотикка бәйле. Калганнары әфьюнне 1 я 2 тапкыр кулланган. Заманча җиһазлар ярдәмендә наркотик кулланган кешене билгеләү берни тормый ди табиблар. Әмма законсыз матдәләрне таратучыларны ачыклау бүгенге көндә иң зур проблемаларның берсе булып кала. Законнарны катырак тотсыннар. 200-лек күп. Больше спортивных комплексов. Күбрәк спорт комплекслар, спорт мәйданчыклары төзергә кирәк. Әгәр кичкенәдән баланы спорт белән шөгыльләнергә өйрәтсәң, кыек юлга басмаячак. Безнең дәүләт нәрсә эшли, ул барысы яхшы. Кешенең үзеннән менә телиме ул юкмы наркомания белән шөгыльләнергә, үзеннән нитә. Мин, например, миңа ошамый.
Мин спорт белән яратам шөгыльләнергә. Наркотик кулланучыларның уртача яше 20-25. Оларны дәвалау бик озак процесс дип белгечләр. Наркомания демография хәлгә начар йогынты ясый. Статистика буенча һәр тәүлек саен илдә 80 кеше, ел саен 30 мең кеше үлә. Фәридә Сабирҗанова, Руслан Ахунов, Андрей Рачиев, Шаллы телеканалы, Яңалыклар. Ярбы мәйданда хәзер Раскольников проспектына велосипедта төшү шартлары яхшырачак, тиздән биредә яңа велосипед һәм җәяүләр юл барлыкка киләчәк. Әлеге юл башкалардан айырмалы буларак кварц комыннан җәелә, моның озынлыгы 1 чакрым ярым, киңлеге 5 метрга якын. Юл өстегендә зәңгәр сары төсләрдән дулкын ясалган. Белгечләр әлеге материал бик җайлы ди, велосипедлар таймаячак, пычранса юарга да мөмкин дип белдерәләр. Әлеге шәкердәшләр мәйданнан яр буена әйләнеп яки юлсыз җирләрдән бара. Мне очень нравится это. Миңа бик ошый, монда ул кирәк дизайны да яхшы, велосипедта йөрергә уңайлы булачак. Что вот тут спускаться как раз. Менә моннан ук яр буена төшер өчен бик җайлы, алайса әйләнеп йөри идек. Мне кажется, эта дорога нужна, и она смотрит тебя. Миңа калса бирегә юл кирәк, ул ачык төсләрдән ясалган. Монда юл безнең шәһәрдә генәдер дип уйлыйм. Шалда газель йөртүче пассажирларны бушка утыртып йөрткән. Әлеге мәгълүматны рәхмәт йөзеннән пассажирлар социаль челтәрдә урнаштырды. Үзенең бу адымга килүен газель йөртүче бик гади аңлата. Ул көнне аның кәйфе яхшы булган. Әлеге күтәренке яхшы кәйфле шәһәрдәш 27-нче маршрут йөртүчесе камерага сөйләүдән баш тартты. Бу адымымны хезмәттәшләрем аңламас диде ул. Ә менә маршрут хуҗасы үзендә эшләүче хезмәткәрнең бу гамәлен бик яхшы дип кабул итте. Данный водитель работает. Бу шофер бездә 3 ел эшли, чыннан да аның бу көне кәйфе яхшы булган һәм бер маршрут әйләнәсендә пассажирлардан акча алмаган. Акчасыз пассажирлар очрап тора, я онытканнар, я башка сәбәп йөртүчеләр хәлгә керә. Шәһәрдәшләрнең үзләреннән сораштыру үткәргәннән соң йөртүченең бу адымын хупламаучылар да табылды. Кайберәүләр бөтенләй ышанмый. Бүләй титтерләр алар бушка. Дөньяда булмаганна. Ышанмыйсызмы? Юк, ышанмыйм. Игелекләре өчен, тем более хәзер ураза бәйрәмендә, ураза көннәрендә дигәндәй. Исәнлек саулык бирсен, шундый кешеләр күбрәк булсын. Ни өчен ул көнне 27-нче маршрут йөртүчесенең сөенече ишенә сыймаган билгесез. Маршрут җитәкчесе юмарт хезмәткәренә премия язачакмын дип вәгъдә итте. Фәридә Сабирҗанова, Гөлназ Хәсәнова, Айрат Закиров, Шаллы телеканалы, Яңалыклар. КамАЗ футбол командасы Милли лига составында бу хакта Мәскәүдә узган Милли лига җыелышы утырышында хәбәр иттеләр. 2015-2016 футбол лигасы беренчелегендә катнаучы командалар исемлегенә шулай ук Байкал командасы да кертелде. Исегезгә төшерәбез, узган сезонда Шаллы футболчылары Урал Идел буе сезонның 2-нче дивизионда 1-нче урын яулады. Бу шәһәрдәшләрнең Милли лига көрүнә этәргеч булды. Тэквондо буенча Россия кубогының 2-нче көнендә безнең якташлар өчен уңышлы үтте, исегезгә төшерәм. Быел ярышлар Шаллыда оештырыла, иң яхшы нәтиҗәләр күрсәтүчеләр исемлегендә Татарстан спортчылары да бар. Тулырак алдагы сюжетта. Татарстанлыларның төп көндәшләре ярышларда катнашмауына карамастан турнирдагы көрәшләр бик авыр бирелә ди безнең спортчылар. 57 килограммга кадәрге үлчәү категориясендәге кызлар арасында финал ярышы аеруча катлаулы булды. Чиләбе кызы Анфиса Самохвалова һәм Санкт-Петербургтан Дарья Журавлева беренчелекне биргә теләмәделәр. Көндәшләренең ялгышлык җибәрүен көттеләр. Нәтиҗәдә ярышның соңгы секундында төгәл һөҗүм ясап, Анфиса Самохвалова җиңүче булды. Я ожидала, честно говоря, этот момент. Мин һөҗүм итәр өчен соңгы мизгелне көттем, бөтен көчемне җыйдым һәм үз дигәнемә ирештем. 80 килограммга кадәр үлчәү категориясендәге ирләр арасындагы финал ярышларында көтелмәгән нәтиҗәгә китерде. Санкт-Петербург спортчысы Дмитрий Закрепин һәм Воронеж өлкәсе тэквондочысы Владислав Бородин көч сынаштылар. Дмитрий Закрепин 3-0 сәбәбе белән алда барды. Әмма башына эләккән өчен көндәшенә өстәмә 3 балл бирделәр. Тик видео кабатлау бу һөҗүмнең булмавын күрсәтте. Нәтиҗәдә Закрепин җиңүче булып калды. Там было абсолютно. Оның башыма тигезмәвен түгел белдем. Шуңа күрә 3 өстәмә очконың исәпкә кермәячәге ачык иде. Тынычлык сакларга тырыштым.
Татарстан спортчылары Юлия Лебедева, Тимофей Маркин һәм Ярослав Митрофановлар финалга бер адым кала җиңелделәр, 3 бронза медаль яуладылар. Был расчет, конечно. Әлбәттә, без яхшырак чыгыш ясарга тиешлек, әмма бу спорт уңышлар да, хаталар да була. Нәтиҗәләр ясаячакбыз, ялгышлар өстендә эшләячәкбез. Будем подводить итоги. Тренер атаган ялгышларга карамастан, Татарстан спортчылары Тэквондо федерация куйган максатны үтәде. Спортчылар исәбендә 8 медаль. Айгөл Юнусова, Константин Величко, Айрат Закиров, Чолы ТВ, яңалыклар. Беренче минутталык шәһәрнең Боз сарайында тэквондо буенча Россия кубогы ярышлары тәмамланды. Җиңүче спортсменнарны бүләкләделәр. Ябылу тантанасы инде узды. Моның турында тулырак без яңалыклар программасының киләсе чыгарылышында әлбәттә сөйләшәкбез. Һәм чираттагы мәгълүматыбыз безнең ураза тотучылар игътибарына иртәгә сәгать 0:46 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу исә 20:19 минутта. Тоткан уразаларыгыз әлбәттә кабуллардан булсын. Безнең яңалыкларны сез шулай ук tvchilny.ru рәсми төркемендә карый аласыз. Шулай ук көн дәвамында 10-да, 12-дә, 14-тә һәм 16 сәгатьләрдә Чолы ТВ, ТВ Центр каналларында сез әлбәттә көн яңалыклары белән танышып бара аласыз. Инде республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм көн дәвамында җитәрлек яхшы кәеф бүләк итә. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Бүгенгә бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат иде. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз. Тепло в доме, горячий обед на кухне – все это зависит от вас. Не забывайте за газ платить вовремя. Не ждите, пока вам его отключат и начислят пени. Лучше сразу оплатить и без газа не сидеть. Платите за газ вовремя. Когда я вырасту, я буду строить огромные машины, как папа, потому что дедушка говорит, что только вместе мы сила, мы и наша земля. Как изменить мир? Мы вместе делаем это каждый день. Ради будущего наших детей. Ради нашей счастливой жизни. Просто посмотри вокруг. Это наш Татарстан. Мы сделали это вместе. Каждая маленькая победа – это шаг к большому успеху. Шагая вместе, мы и наша республика становимся первыми. Первыми во всем. Мы можем. Мы вместе. В субботу, 27 июня, открытое первенство города по парковому вейкборду. Приглашаем челнинцев и гостей города на центральную набережную напротив 12-го комплекса. В 10 часов регистрация участников, в 14:00 начало соревнования. Информационный партнер телеканал «Пятница Челны», категория 6+. Генеральный спонсор ООО «Фабрика мороженого Славица». Партнер мероприятия – инвестиционная компания «Подъем», ООО «Подъем Плюс».